Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбір темалар турында кыскача. Кибеткә юл тоттым һәм тулы чекап уздым. Татарстанда халыкны диспансерлаштыру дәвам итә. Пилотсыз очкычлар, хәрби техника, азык-төлек продуктлары һәм башка бик күп нәрсәләр. Яршавыда ватанны саклаучылар елына старт бирелде. Җәмәгать транспорты пассажирлары 6-нчы санлы автобус хәрәкәтенең озын интервалына зарлана. Аларның сүзләренә караганда, автобусны көтү еш кына 30-40 минутка кадәр җитә. Маршрут Шамил Усманов урамы тукталышында хәрәкәтен башлый. Мәскәү, Тынычлык, Шулман проспектлары аша уза. Тулырак хәбәрчебез материалында. Безнең төшерү төркеме АТС иле тукталышында 1 сәгать шумасы булды. Шул вакыт эчендә зур сыйдырышлы 3 автобус үтеп китте. Ләкин бу пик вакытта түгел. Пассажирлар сүзләренчә, проблема иртәнге 6-дан 7-гә кадәр һәм 16 сәгатьтән соң башлана. Ул чагында тукталыштан китү зур проблема. Я каждый день езжу на работу на 6 маршруте и жду его по 30-40 минут. Полчаса как минимум, а может и больше. Мы вышли, замерзли, обратно зашли домой, чай попили, обратно вышли. Кайбер пассажирлар кирәкле маршрутның килү вакытын махсус кушымта аша карыйлар, чөнки тукталышка транспорт килгәндә генә килү, аны көтеп туңуга караганда яхшырак диләр алар. Я знаю время, когда приходит просто автобус. Сейчас же все в приложении можно посмотреть, поэтому не проблема. Подошла за 5 минут к остановке и все. Я ездю каждый день, я знаю время, когда придет, и хожу минут 10-15 у них интервал. И я довольна. Автобус йөртүчесе аңлатканча, кайча көтү вакыты озакка сузыла, ләкин моңа алардан бәйле булмаган сәбәпләр бар. Бывает и так, потому что машины ломаются, делают сход и разрыв увеличивается. Поэтому машины бывает, что приходится ждать. Автобус йөртүче раслаганча, пик сәгатьләрдә пассажирлар бик күп, һәм көндез транспорт ярым буш йөри. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тимур Сафронов, яңалыклар. Кибеткә юл тоттым һәм тулы чек-ап уздым. Татарстанда халыкны диспансерлаштыру дәвам итә. Яршавыда искәрмә түгел, диспансеризация узу хәзер тагын да җиңеләйде. Мобиль бригадаларның берсе үз эшен шушы көннәрдә шәһәрнең сәүдә үзәкләренең берсе янында җәелдерелде. Мобиль поликлиникада нинди белгечләрне узарга мөмкин икәнлеген тулырак алдагы минутларда сөйләрбез. Мобиль поликлиника шәһәрнең сәүдә үзәкләренең берсе янында җәелдерелгән, фургонны күрмәү мөмкин түгел. Шуңа күрә табибларда киңәшләшергә теләүчеләр аз түгел иде. Диспансеризацияны инде без нәрсәгә үткәрәбез. Беренчедән инде хроник ширләрне булдырмас өчен, пациентларыбыз безнең инвалидность группаларын алмасын өчен, иң беренче без инде инфарктларны карыйбыз, кешенең йөрәкнең нарушение ритмы дигән әйберләр булырга мөмкин, шулай ук шикәр чире, югары кан басымын. Әлбәттә инде хәзер яңа өстәмә безнең гинеколог белән уролог бар. Мобиль поликлиникада диспансеризация медицина учреждениесында узудан берни белән дә аерылмый. Анализлардан тыш монда шулай ук ЭКГ, флюорография узарга, күз эчендәге басымны үлчәргә, табиб-терапевт консультациясын алырга мөмкин. Иң мөһиме, барысы да тиз һәм чиратсыз уза дишалар. ЭКГларны бирдем. Минем оказывается глазное давление. Гомер килгән. Мен инде бер 30 ел барганым юк, наверное, поликлиникага. Юл вакыт табып булмый, менә шулай. Менә хәзер глазное давление, менә терапевтта булдым, ЭКГ нормальный, но у вас, видимо, защемление межреберных нервов, невралгия, шунда срочно к невропатологу вам надо. Менә невропатологка кирәк, окулистка кирәк. Мен аларны белер идемме? Менә бундай выездной булмаса. Бу вообще бик әйбәт. Вообще молодцы, конечно. Сүз юк. Монда и коллектив тагын бик әйбәт. Моннан тыш мобиль поликлиникада өстәмә рәвештә уролог һәм табиб-гинеколог та тикшерелергә мөмкин. Женщинам гинеколог желательно посещать от 18 до 20 лет, достаточно 1 раза в год. Если же выявляются какие-то заболевания, то женщинам желательно чаще посещать гинеколога 2 и 3 раза в год.
5-нче шәһәр хастаханәсе табибларында диспансеризация узучыларга телефон номерлары белән белешмәләр таратылачак. Аның буенча тикшерү нәтиҗәләрен белергә була. Авырулар ачыкланганда поликлиника табиблары пациентларны үзләре диспансерлаштыруның икенче тирәнәйтелгән этабына чакырачак. Исегезгә төшерәбез, мобиль поликлиникада белгечләрдә тикшерелү узу өчен үзең белән паспорт һәм полис булуда җитә. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Пилотсыз очкычлар, хәрби техника, азык-төлек продуктлары һәм башка бик күп нәрсәләр. Яршылыда гуманитар ярдәм волонтерлары форумы узды. Аның белән бергә ватанны саклаучылар елына старт бирделәр. Тантаналы чарада шәһәр мэры Наил Мәхдиев, Россия Дәүләт Думасы депутаты Альфия Кагогина, шулай ук волонтерлар һәм СВО катнашучылары катнашты. Күргәзмәдә безнең төшерү төркемендә булды. Боевые раны автомобиля. Форум башланганчы энергетик мәдәният йорты каршындагы майданда Яршылыда эшләнгән хәрби техника күргәзмәсе оештырылды. Они герои нашего времени, которые живут среди нас. Он более 20 рейсов сделал с гуманитарным грузом и шефской помощью войсковым частям. Шәһәр мэры машина йөртүче Фәннур Акбашевны да игътибарсыз калдырмады. 2 елдан артык ул шәхсән үзе гуманитар йөк һәм шефлык ярдәмен ташый. Күптән түгел генә Ират рейстан кайтты һәм тиздән яңадан безнең сугышчылар янына китәчәк. Самые активные, и которые туда прям этот, говорит, и рвется. Так и волонтеры его просят. Нам Фанура, вы, пожалуйста, дайте. Нам он уже все знает. Тагын бер күргәзмәдә энергетик мәдәният йорты эчендә генә волонтерлык эшчәнлегенең кайбер юнәлешләре, шул исәптән техник эшләнмәләр, СВО көн күреше предметлары һәм башкалар тәкъдим ителде. Әйтик, үзебезнекеләрне ташламыйбыз төркеме волонтерлары безнең сугышчылар өчен әзерләнгән ризык, төрле ашлар, салатлар һәм хәтта печенье турында да сөйләделәр. Это оберег мужской, специально сделан для воина. Это наши древние предки. Взято все это из истории, когда наши мужчины уходили на бой, они из мешковины, из подручных материалов шили вот такого ангела-хранителя. Күргәзмә экспонатлары белән шәһәр мэры Наил Мәхдиев, Россия Дәүләт Думасы депутаты Альфия Кагогина, шулай ук дәүләт һәм шәһәр советы депутатлары танышты. Күргәзмәдә тактик медицинага, сәламәтлек саклауга һәм сугышчыларны тернәкләндерүгә аерым игътибар бирелде. На сегодняшний день, начиная уже с 2022 года, около 3000 участников СВО получили лечение. Это не только город Набережные Челны, это весь Закамский регион, 21 регион даже, полреспублики. И около 1000 человек, их родственников, то есть их мамы, папы и жены. Для разработки плечевого сустава. Некоторые приходят с ранением плечевого сустава после контрактуры, которые не могут поднимать плечо. Мы за счет этого аппарата стараемся ему поднять руку по мере того, как он может, постепенно поднимается рука вверх. Гуманитар ярдәм волонтерлары форум кысаларында мэр, СВО катнашучылары һәм ветераннары шәһәр советы төзелүен игълан итте. Бу чара белән Яршылыда ватанны саклаучылар елына старт бирделәр. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. 27 гыйнварда Ленинградны фашистлар блокадасыннан азат итү көне билгеләп үтелә. Республика киңәшмәсендә республика рәисе Рөстәм Миңнеханов билгеләп үткәнчә, Бөек Ватан сугышы елларында меңләгән ленинградлылар эвакуацияләнгән. Шул исәптән Татарстанга да бүген республика территориясында блокада кичергән 70 ветеран яши. 872 дня длилась блокада и стала одной из самых героических страниц Великой Отечественной войны. Этот день является важным памятным событием для всех россиян. В республике пройдут различные мероприятия, включая возложение цветов мемориалам и памятникам, а также минуты молчания в память о погибших. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. До конца месяца гинеколог плюс УЗИ или мазки за 2150 рублей. Альфа-клиник. Интимное восстановление после родов и при возрастных изменениях. Лечение воспалений. Диагностика ЗППП. Телефон в Челнах 200 ровно 222.